Замба. Икенче гимназия. Каршы алабыз. Бөтен кешенең авылы бар. Күз алдыгызга китерегез, шәһәр егетләре авылга кайткан. Без малайлар шәһәрдән шаулы, монда тора гимназия чихуахуалары һәм бер егет авылы. Авыл егете. Без бер кашан да еламадык. Ул да йыладык. Biz uyladık. Лапашистар тулыштык. Ләкин нык итеп Пычырандык. Бу җирәкияткә ошамаган. Ләкин сез дә Габдулла Тукай булмассыз. Шулай итеп, кайттык без авылга, кайтканда Баттык авыл юлларында яңа киде. Адидас, Био мими бүтән. Батхарбас, Яңаштан. ул да йыртылган. Дишенде мин бу кич клубка чыгам. Сыер белән таныштым. Аның белән Дуслаштым. селфи ясый башладым. Һәм шуңа тулды минем Инстаграмым. Чихуахуалар, дәвам итәбез. Мин бер кашан да бутамадым. Ул да бутадым. Мин уйладым, у кыз улай бәд, ул сезде мине. Кабахат. Менә җитте вакыт. Шәһәргә китергә. Үзем белән бирде, бикәй күчтәнәшләр. Илһам, әйдә карыйбыз әле, нәрсә анда? Монда, так. Монда Котык süt üstü ремшик, кыяр, помидор, йомырка, бәлеш, итек, белеген, кофты, беленге, белей, мой, ежелек, миләш, корылган, кешер, кәбістә, суға, яшысқан, сорымсақ, петрушка, ипиш, бухан, қалма, бір пакет, сот, 6 литр, сыйыр, ите, берәнгі, екі, қопшық, жүні, носки, шпар. Һәм бер компот. Ничә инде мин моны шалыга бер үзем алып кайтам. Килдек инде менә уйларымда әби саф һава. Үз авылыны мин яратам. Һәм икенче елга барыбер кайтам. Замок КВН командасы, рәхмәт дуслар. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан, 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор. Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99.
Совсем немного анархии. Нарушение установленного порядка. И все вокруг повергается в хаос. Я носитель хаоса. И знаешь, что является основой хаоса? Это страх.